Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары эфирда Чулпан Әмири. 23 июньдә башкалабыз Казанда Сабан туе 3 мәйданда узам. Әлегелектән килгән матур гореф-гадәт буенча бәйрәмгә берничә көн кала бүләк җыю йоласы үтә. Дәрвишләр бистәсендә милли бәйрәмгә бүләк инде җыйдылар. Чарада катнашучылар милли киемнәр киеп бистә буйлап үттеләр һәм анда яшәүчеләрне җыр, бию, балалар өчен төрле конкурс белән шатландырдылар. Сәйит Галиев исемендәге мәдәният йорты янында үзешчән коллективлар үзләренең иҗади номерларын күрсәтте. Бүген 21 июньдә сәгать 10-да Казанның үзәк урамнарыннан җигелгән атлар белән Сабан туйга бүләкләр җыю йөрүшләре башлана. Соңыннан алар барысы да Камал театры каршындагы мәйданда очраша. Әлеге чара Казанда инде 6-нчы ел рәттән үтә. Барлыгы шәһәрнең тарихи үзәге буенча 4 маршрут оештырыла. Җыелган бүләкләр Казанда Сабан туй буласы районнарга таратыла. Башкалабыз Казанда БРИКС халыкара спорт уеннары дәвам итә. Бүген 21 июньдә мөһим вакыйга. БРИКС илләре шәһәрләренең халыкара форумы уза. Казан ратушасында 21 илдән якынча 200 вәкил җыелыр дип көтелә. Форумда яңа халыкара оешма БРИКС илләре шәһәрләре һәм муниципалитетлары ассоциациясын оештыру, аның җитәкчесен сайлау һәм уртак проектлар турында фикер алышалар. Шулай ук форум кысаларында төрле шәһәрләр, җирле хакимият арасында хезмәттәшлек турында килешүләр, ике яклы эшлекле очрашулар планлаштырылган. Чыгарылышыбызны кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, күренекле режиссер, актер, язучы Әхтәм Зарипов вафат булды. Ул 1935 елның 15 июлендә Башкортстанның Илеш районы Тажи авылында туган. Щепкин исемендәге Мәскәү театр студиясын тәмамлап, бер төркем щепкинчылар белән берлектә 1961 елдан алып 72 елга кадәр Галиәскәр Камал театрында уйный. 1972 елдан башлап Казан телевидениесында режиссер булып эшли башлый. 1987 елдан 92 елларда Казан телевидениесында бош режиссер вазифасын башкара. Әхтәм Зарипов күп санлы телевизион фильмнар, спектакльләр авторы. Күренекле режиссер белән хушлашу мәрәсиме бүген сәгать 11-дә Мәрҗани мәчете каршында уза. Безнең Татарстан телерадио компаниясе дә Әхтәм абыйның туганнарының, якыннарының тирән кайгысын уртаклаша. Башка темаларга. Бүген республика аграриялары көн-төн димей басу кырларында. Яхшы азык терлекләрне уңышлы кышлату нигезе дигән сүз. Әйтик, Буа районында да терлек азыгы туплау нәкъ кызуында. Шул исәптән синаж салу эшедә. Азык әзерләүчерен Буадагы хәбәрчебез Рөстәм Әхмәдуллин күзәтте. Авангард агрофирмасының коммуна бүлекчәсендә азык хәстәрләү эше иртәдән алып кичкә кадәр дәвам итә. Авыл хезмәтчәннәре мул булып үскән азыкны коры чакта урдырып базарга саклануы мөмкин кадәр тизләтергә ашыгалар. Былтырга караганда масса әйбәт нормальный. Былтыр әзрәк иде, быел нормальный масса. Катычау булмый. Бүгенге көнгә Авангард агрофирмасында синаж ихтыяҗының 3тән 1 күләмендә запаска салынган. Июнь башында старт алган эш график нигезендә алып барыла. Әлегә темплар уңышлы дип әйтерлек. На сегодняшний день заложено 7000 тонн синажа. Бүгенге көнгә 7000 тонна синаж базарга салынды. Авангардка барлыгы 24000 тонна әзерләргә кирәк һәм 20000 тонна силос әзерләргә. Бу безнең ел ярымлык запас булачак. Гомумән район буенча алганда да кышлык азык әзерләү югары тизлектә бара. Яңгырлы һәм җылы һава торышы күп еллык үләннәрдән бай уңыш алу мөмкинлеге бирде. Аның хәзер үз вакытында җыеп туплау бурычы алда тора. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Әйләнә тирә мөхит, мәктәп һәм гаилә. Телне саклау һәм үстерү өлкәсендә әлеге институтларның роле аеруча зур. Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче милләт вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә әзерләнүче Тел сагында проектының бүгенге чыгарылышы мәктәпләребез турында. Хайырлы иртә, эфирдә Тел сагында сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишмәтдинова. Күптән түгел генә Татарстан Дәүләт Советында булган утырышта республикада татар сыйныфларының бик аз булуы турында мәгълүмат җиткерелде. Республикабыздагы 874 мәктәптә укыту урыс телендә алып барыла. Шул ук вакытта 600 мәктәптә төп укыту теле булып татар теле санала. Соңгыларында аерым фәннәр рус телендә укытыла. Давайте мы эту работу не отдадим просто муниципалам и самим родителям. Министерство образования должно активно вовлекаться в эту работу. В 2022 году Зеленодольск, Мирный,
8 первых классов, это новая школа введенная, татарского класса обучения нет. Нижнекамск, введенная новая школа, 9 первых классов, 1 класс с татарским языком от 9. Альметьевск, Адамнар, 6 первых классов сформировано, всего 1 класс с татарским языком обучения. Набережные Челны, 11 первых класс комплектов и татарским языком обучения 2. 2018 елғы үзгәрешләрдән соң туган телләр турындагы кануннарга төзәтмәләр кертелгәч, ни кызганыч, туган телләр гариза язып кына укытылуга кайтып калды. Беренче сыйныфка укырга кергән баланың тел белү-белмәү язмышын әти-әниләр бер бит гариза аша хәл итә. Шуңа бүгенге көндә барлык мәктәпләрдә дә татар телендә тәрбияләү дигән аңлатма хөкем сөрә. Татар телендә тәрбияләү ул инде тулысынча татар телендә татар телен аңлату дигән сүз түгел. Шулай бит? Әйе. Бу инде ике телдә дә сез аңлатасыз. Күп очракта Чөнки бала бит инде менә рус телле бала. Ул татарча аңламый дигән сүз. Укытучы мәҗбүр була инде татар телендә түгел, рус телдә аңлатырга. әйе. Татарстанда яшәп татар телен белмәү, мантыкка сыя торган хәл саналмаса да, бу вазгыять бүген инде норма санала. Уйлабрак караганда татар телен аңламаган, белмәгән балага киресенчә татар сыйныфын сайлау мәслихәт кебек. Киресенчә эшләү, үзеңнең балаңа күрәләтә зыян салу, үзең яшәгән республиканы санламау, яратмау була түгелме соң? Икенче төркемдә бит алар татар телен өйрәнәме, юкмы? Әле бу бит билгесез. Мин нәрсә генә сезгә әйтә алам, индивидуаль ата-ана белән эшләү андай бер юк. Әти-әни татар теленнән уттан курыккан кебек курка килеп чыкты. Өстәвенә укытучылар да артык сүз әйтүдән сакланалар. Әби бабаларыбыз әйтмешли, ана сөте белән кермәгәнне тана сөте белән керми инде ул. Балаларга татар телен русчалап өйрәтәләр булып чыкты. Шулай дөрес имеш. Ләкин татарчалы русчалы дәреснең файдасы буламы соң? Бу сорауга һәммәбезнең үз җавабы. Алай дисәң, татар телен хөрмәт иткән, кирәкле, әһәмиятле дип санаган әти-әниләр дә бар бит. Икенче номерлы татар гимназиясында барлык фәннәр дә татар телендә укытыла. Хәтта ОГН да укучылар ана телебездә тапшыра. Үзем җәмгыять белемен, математиканы, татар телен, татарча бирдегенбез. Әти-әнинең башында һаман да шул бер балык башы. Фәннәр татар телендә укытылса, бердәм дәүләт имтиханын тапшыра алмыйлар имеш. Кыйынлык булмавын, шулай ук безнең 19 елда, 2019 елда укучыбыз Багавиев Рамил 399 бала бирде имтиханнарын. Булдырган кеше булдыра, булдырмаган сәбәпләр эзли. Белемле тел дип тормый. Ике телдән күбрәк белгән кешеләр менә деменция, афазия кебек чирләрдән шушы чир куркынычларыннан алар азат ителә дияргә мөмкин. Чөнки баш ми андагы теге нейрон бәйләнешләр алар күпкә яхшырак эшлиләр. Ике яисә күбрәк телләр белергә кирәк, бигрәк тә туган телне беренче чиратта. Татар телен рус һәм инглиз телләре белән бер дәрәҗәдә өйрәтү өчен дип ачылган күп телле мәктәпләр әлегә башкалабызда һәм республиканың берничә зур шәһәрләрендә генә эшләп килә. Замана таләпләренә туры китереп ачылучы ул мәктәпләр республиканың барлык төбәкләренә дә барып җиткәнче туган телен белүче яки белергә теләүче укучылар күпме булыр микән дигән сорау гына күңелгә тынга бирми. Ахыры хәерле булсын дип телик. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң Әхтәм Зариповның якты истәлегенә багышланган тапшыру тәкъдим итәбез. Бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Шөкер, бар күркәм кешеләр, кояштай күңелләре, жан сафлыгын маяк итеп бу җирдә йөрүләре. Әйткән сүзе инҗе алтын, фикерләр ташны ватар, ул кагылып үтсә әгәр, һабага чәчәк атар. Карашлары бөркетнеке, йөрәгендә ут ялкын, бер очкыны төшсә әгәр, елгада боз кузгатыр. Киң маңгайга оялаган тирән акыл, галилек. Ах, шундыйлар күбрәк булса, яшәр иде гаделлек.